Әгәр дә язмыш синең шәмдәлеңдәге соңгы утны үреп сүндергәндә, янәдән яшәр өчен көч каян алырга? Ана шул шәмдәлләргә ялкынны кайдан алып өстәргәсең? Әлеге сорауларга җавап эзләп, без бүген тапшыруыбызның кунагы Татарстанның атказанган артисты Резидә Кадырованы чакырдык. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Бүген безнең кунагыбыз әйткәнемчә Резидә ханым. Исәнмесез, Резидә ханым? Исәнбез, Амира кылым, исәнбез. Сезне үзебездә күребезгә әлбәттә без бик шатбыз. Без тамашачылар да сезнең җырларыгызны яратып, тыңлап яшәгән кешеләр, үскән кешеләр бигрәк тә безнең буын. Һәм икенчедән имеш-мимешләрдә бик күп сезнең турда. Чынлапмы? Чынлап, әйе. Имеш-мимеш юк, начар мәгънәдә түгел. Һәм чыннан да тамашачыларга да сезнең язмышыгыз бүгенге көнгә кадәр сер булып кала бирә. Һәм без инде бүген әнә шул серләрне шишәрбез, сезнең язмышыгыз турында сөйләрбез дип, без сезне инде бүген бергә чакырдык. Резидә ханым, бала чактан ук башлыйк әле. Сез кайсы якта, кайсы төбәкләрдә туып? Мин Мамадыш, Татарстан, кызы Татарстанның Мамадыш районы Уразбакты дигән безнең бик данлыклы авылыбыз бар. Җиләкчеләр авылы. Әйе. Җиләкләр, шиләкләр тезелеп киткән бит анда Камазонда. Заманда менә без шушы җиләкләрне җыеп, ләкин ул вакытта асфальт юл юк иде әле. Без Чистай шәһәренә төшеп җиләкләр сатып, шулай итеп 5 кыз гаиләдә үскән. Уразбак авылында шулай матур гына балачаклар үтте инде. 5 кыз гаиләдә. Сез ничәнче булды дөньяга? Мин төпчек кыз. Сез иркәк кыз. Әти мине малай көткән инде әлбәттә. Малай булмасмы дия кызларны штамповал по-русски. Кызлар туганда кызлар туган. Мин дә кыз туганым, ләкин мен аны иң яраткан кызы идем. Без аның белән киңәшләшеп, серләшеп, у аның кулында гел ат булды, ат җигеп, мин аның белән бергә пешәнгә йөреп, күрше авылларга йөреп, Малайлар өчен эшләп, малайлар өчен эшләп генәме соңында күрше авылларга болыннарга төшеп, пешәннәр чабып, утыннар кисеп, маласлары чистартып, сулар ташып, шулай балачаклар җиңел булмады инде. Әйе, һәрбер авыл баласы башыннан нәрсә күрә, нәрсә кеше барысын да күреп үстегез инде. Без барысын да күрдек, артыгы белән дә булгандыр. Сез иркә кыз булмагызмы төшеп булгач, 5 кыз арасында? Миндә ничектер иркәлек юк, киресенчә менә минем шуның хәтле эштә ниндидер көч бар имесең, мин менә башкаларга караганда күбрәк булдырам, мин башкаларга караганда көчлерәк, миңа һаман күбрәк кирәк иде. Бәрәңге капчыгын ташыганда да ырышсалар да 3 чиләк түгел, 4 чиләк, 5 чиләк салыгыз дип әйтәдер мин. Иркә булмадым, киресенчә. Әле апалар берәм-берәм үсеп китсәләр? Берәм-берәм үсеп киттеләр. Минем әним почтада начальник дип әйтик микән инде, шул ук җитәкче булып эшләде. Шулай ук почтальон хезмәтендә бит инде үзебез үк алып бардык. Апалар бер сартыннан берсе чыгып тора, икәүләшеп авылга 2гә бүленеп газета, журналлар таратабыз бит инде. Иң соңыннан 3 ел бер үземә калды шушы 250 хуҗалыкта. Почта тарату көн сайын дүшәмбедән башка. Дүшәмбе булмыйдыр, ял көне, чөнки якшәмбе көнне почта килми, ял итә. Почта сумкасы кай вакытта менә монда хәтле менәдер. Хатлар анда тизеп куеп. Әле хатлар да килә. Январ айында яңа подписка вакыты була бит. Январ башында, январ азагында инде мин кем нинди газета, журнал ала, бөтенсен яттан хәтергә кереп, кичтән язып куям. Икенче көнне мәктәпкә төшеп киткән мәктәптән кайткач, авылны йөреп чыга торган идем. Җиңел булмады әлбәттә. Әлбәттә җиңел түгел, инде күтәреп ташлар авыл буйлап. Бик җиңел түгел. Ә җырлау? Җырлау ул Җырлый таратады дигезме? Җыр 5 яшьтән урындыкка басып, мине күрше Мәсгут абый инде ул мәрхүм, әйдә акча бирәм дип җырлата тотынган иде. Аннары алдалап чыгып китәдер, үзе акчасы да булмагандыр инде аның. Шулай башланды инде. Авыл сәхнәсендә укытучы минем класс җитәкче менә Мәнүс апа, ул дагын бик күп хезмәт куйгандыр. Аннан Флора апа Газизова бар РДКда, атна сайын шунда кружоклар, түгәрәкләр үткәреп, концерт куеп, әни беренче рәттә утыра иде инде ул шунда килеп минем җырлаганны тыңлап. Кичер миннән кәй гафу ит. Әнкәй безнең сөннән алып кайткан арабитме, шул җырларны инде әнигә ярарга тырышып, шарга тырышып. Язмыш иң беренче тапкыр сынавын сезгә ничә яшьтә китереп куйды?
Сынау деп әйтәсең, сынау гомер буе сынау булды минем. Иң беренчесе менә шул кадәр менә көтмәгәндә. Көтмәгәндә бик авыр сынау. 14 яшымда мин күршедә ике кыз, берсе 59-нчы елгы, берсе 60-нчы елгы иптәш кызлар. Мин һаман алга омтылдым, тизрәк үзәсем килде минем. Шушы кызлар белән беренче класска мин инде 6 яшьтә киттем. 14 яшымда мин аттестат алган идем. Гел бишле билгеләренә, ул вакытларда бишле билгеләренә бетерсәң 8нче классына, техникумнарга экзаменсыз нисез укырга кирип буладыр. Менә шулай итеп 14 яшымда чыгып киттем. Иң беренче шәшәк кебек йөргәндә минем өчен бөтен дөнья түгәрәк. Кая барсам да мин йылдыз, нидә дә техникумда да белеп алалар инде минем җырлаганны. Андан да инде лайышның бер авылы калмады безнең җырлап йөргән хезмәт күрсәтәдер инде ул вакытларда. Лайыш техникумын бетереп кайттым. Шундый бәхетле, кая барсам да мин нидә игътибар үзәгендә шулай бит Аула кайттыгыз? Аула кайттым. Ул вакытта каникул вакыты инде. Әнигә әйтәм инде укырга барырга хыялланам мин. Укырга хыял, җырчылыкка җибәрмиләр бит инде, кирәк түгелләр. Әлбәттә, миңа техникумда да бик каты инде безнең анда партком председателе Катушонок Нина Александровна сиңа укырга кирәк, җырга барырга кирәк дип бик каты кыстаса да, әтияне сүзе безнең өчен закон иде. Шулай итеп укырга барырга хыялланам. Әтинең минем бик каты прокурор, юрист итәсе килә инде. Бит инде җегет кеше үзенә бер терәк көтте миннән. Минем әти бик зиррәк, шундый бик акыллы, халкы да бик каты иде, дөрес. Куркып та тордык без аннан. Ләкин каты куллы кеше иде. Мин шимбә көнне мунчага без бит инде авылда апалар кайтырга тиеш бит инде. Әни янда беккән, бәрәңге беккәнне пешерә. Итле ризыклар, итләр күп булмагандыр инде. Ул һаман тәмле иттереп, әнисләр салып бәрәңге беккәннәр пешерәдер. Душмак пешерәдер инде ул вакытларда бит яратып башыдыр инде. Озасылар килде. Хәзер мин идәннәре җуып йөрим инде шулай. Авылда бит безнең ничек? И зур, матур, чиста авылда беренче. И калай түбәләр белән. Әнигә кылт итеп төшкән күргән төшем исемә төште. Әнигә әйтәм мин. Әни, мин бүген төш күрдем әле димен. Нинди төш күрдең, балам ди инде. Әни балам дип әйтә торган, әти кызым дип әйтә торган. Менә мен әйтәм, әни егез китте. Сезгә бәлеш пешереп калдырган мичтә. Һәм бүтән кайтмый дип әйтте, әни, дип әйтәм инде. Хәзер әни миңа карап торды. Уйланып бер ноктага шулаймы, укырга кирсең балам диде, борылып чыгып китте. Яра, мин дә шуннан соң чыктым да инде мунчага су ташый башладым. Шулай алма бакчасының тегендә кырыйдарак безнең мунча тора. Суны ташыйм икчелекләп. Ташыйсы гына килми бит, ташыйсы килми хәзер. Тотынным мин бер чилекләп ташырга гомер булмаган. Бер чилек суны ташып үтердем дә мунча эченә кирдем дә, миннән зуррак апам Земфира апам кирде дә, икебез утырдык та кычкырып, мунчаның теге ләүкәгә менә торган беренче баскычы була бит. Шунда утырып кычкырып, Умырзая җырын җырлап утырдым мин. Юк, мин үлмәс идем, Умырзая кебек быйгып дип. Менә шуннан соң чыктык, инде шуннан соң кичкә таба әни бәлешләрен, бөккәннәрен пешереп куйды инде. Мунча башланды, мунча керү. Безнең әни мунча бик яратадыр. Ул 3 мәртәбә керәдер. Башта ул әле исе бетмәгән кийинчә керәдер. Уже җуынып чыга, әле исле кийинчә. Икенчесе безнең белән керәдер, әйбәтләп җуынып чыгарга, аркаларын утыртып, тегеләй булай. 3нче мәртәбә керәдер, әрәм калмасын дип. Шулай итеп әни мунчага җыенып бирекергә, анда апалар кайткан, шаугыр иде, без клубка җыенабыз, инде мунчага керәбез, клубка китәбез. Шулай итеп әни мунчага кирип китте дип уйладым, чыккан бу. Миндә ничектер сизгерлек хисе, хәзер дә бар ул. Интуиция бик көчле, тоемлау, бик көчле. Әни чыкканда, әни нишләп син кермәдеңме ян мунчага димен, хаман димен. Юк, әле анда нишләптер кызым ут янма диде. Ут ямасам бит менә фонарик ал. Фонарик как раз тыгылган зарядкага. Олы самауыр тора, самауыр артында зарядка, теге зарядка белән шитрам фонарик инде. Бу бит инде 78нче ел, күптән бит инде бу. Яңгырлы әшәке ел иде ул. Әни шуны яктыртып карады, моның белән генә диде. Мин ул көнне прямо
Her bir minutuna hatırlap turam бүгінгі күнде де. Шунан соң шығып кеткен бұл, біздің әлі екінші үй бар еді, тезік ата беттіл бұл үштігі шанда тирілер, қауыл итті тұрған орын енді тіге ескейді, үлкейді, маллар, біздің үйде 3-4 ат, 5-6 сиыр, шунды еді, қожалық. Әр шуннан соң әне яңадан кірді де, нәрседір алды да, бүгінгі күннікі бұл қатырымда, міне кіші өләсін сезіне екен ол. Аллах Тағала сездіре екен. Настолько әненің хаттами мені басып, үйіні мені шулайтып қорап шыққан қатырлейм. И мен қоям білейм, кім біле өйтана шулай келіп шығады. Үйіне неше бұлай қораған екен дейдім де мен. Яшілік шының біле ұнтылып кеттен екіріп кетті. Опа біле біз барабыз әнне намын шакірге, жоғынырға енді. Әне олашыққа шығып тұрған болған. Яңғыр яуа. Қараңғы, сентябр айының 23 сентябр. Шул вақытта әне гел башқа келмеген қараңғы болғаш бір қойшан андай нәрсе қолланмаған іш. Балалар мен сізге қазір яқтыртам депген жүмлесін ешіттім. Хәм әненің шәрілдіп қышқырғаны құлақта. Мен жүгіріп та келіп кірдім. Әнені шылай қолыма алдым да, әне қына деп қойды. Шонда оқ жанда берді. Міне ұшы язмышының бірінші сынауы деп айтамын. Так сұқты? Да. Әнені көтеріп шықтық. Нишадан бек шүбәр еді менің әлі. Красавица. Ауылның Тул районның шибәрі Халима деп еттілер ана. Мен ол вақытта шол 17 яш лайш техникум бітіріп, диплом алып қырттан елейді. Екінші күнні қатты шонды ел болды, ол яңғыр өзекке өтіп яуды. Тоқтамаста 78 жылда қышыдағынаның январ айында 50 градус салқын болды әлі. Хатта трактор білен алып бардылар зиратқа. Бұлай ауыл бұйлап түшірге уже ел пішірақ. Күтіліп бара тұрған түгіл. Мен шонда бүтін ерлер арасында бүтін ол вақытларда зиратқа қатын қызына кірту еу я. Мен шонда жылы әне артынан шапқаштым. Тракторын тоқтатып. Мені шул арбаға міндірілді. Әне янда. Қазір. Мұнда пішіранғандар менің. Ең ауыры, мен қышқырам, яңа қабір, зират қырайында өтінде. Қабірі қозылған енді біз әнені алып келгенде. Ең ауыр ана шол бірінші мәртебе балышық салау башылағында қор екен. 40 ел өтсе де... 40 ел бүгінгісі күн кібік. Мен ғұмыр бойынша. Әне деп айтқан кішіге. Қазір алыз. Әне деп айтқан кішіге қызығып ешәдім. 40 ел бойына. Әйе. Міне 17 ешіге. Шуны айтасы келе, иратылар бар бір қаты көңілі. Әтей біле шықтық зираттан. Менің үшін дүния бітті, тоқтады. Все. Әтей шақтығына адым кеткеш, қызым, мен өзімгіне тұра алмам енді дейді. Зираттан шығу білен. Шығу білен. Міне шол сөзі жүректе yazып қойылған. Міне шолай. Міне шушы сынау. Анарысың мен октябрь айларында башлана тұрған раффак барыя. Меңа кетірге керек еді, ауырда бек ауыр болды меңа. Әти үйленем деп әйті башлады бет енді. Мен аны ақылым біле аңлайдырым, ол өзігіне яшамай, яшай алмай. Аның үйлену қатты бізге бек керек дейді. Оңа 54 кеш.
Әнеге 52 яш иде. Яш булган бит әле, мен хәзер ничә 58 яш. Аларга бит бөтенләй яш булганнар әле. Мин рафакка китеп бардым. Әлбәттә, юридик бүлеккә керергә. Ул вакытларда да бик авырый. Бик авырый. Без анда бар экзаменнар биреп кирдек. Мин конкурстан үтә алмадым юристлыкка. Мен шул вакытта шушы нинең рафакның деканына кирдем дә, хатын кызы, менә хәзер хәтеремдә калмаган фамилиясе. Фәлән, меня возьмите уж, пожалуйста, на любой факультет. Я не могу поехать в деревню. У меня мама умерла, дип кычкырып җыладым да җибәрдем. Вот шулай иттереп кайтып киттем. Бер атна 10 көн вакыт үтмәде. Вы зачислены на первый курс шушы нигә дип историк-филологический факультетның беренче курсына зачислен дигән миңа извещение килде. Шулай итеп мин университетка укырга кирдем. Әлхәмдүлиллаһи шөкер дип әйтим инде. Ләкин әнинең шулай күмү стресс миндә бер дә эз калдырмады түгел, бик каты стресс калдырган булып чыкты. Минем бер вакытны иртә белән йокыдан торган вакытта эчке әгъзаларны алмаштырып куйган шикелле булдым мин. Һәм нигә Вахитова безнең здравпунктта терапевт булып эшли университетның, шуңа бардым. Хәзер тотындык инде ниләр бирергә, анализлар бирергә. Рентген танда төшәбез. Шаурта бит инде ашап булмый, көннән-көн ябыгам мин. Мине Вахитова чакыртты да, сеңлем, син әле монда эшләрең түзеп торыр, почкаларың тикшертергә кирәк ди. Минем әйтем, почкалар авыртмый. Юк ди, менә мин сиңа направление бирәм, 6-нчы шәһәр больницасы Паргоркида ул булган больницага мен җибәрделәр. Ничә мен әйтәм, яра барам да, керәм дә инде, миңа уколлар казыйлар да, все нормально, барсы әйбәт була, мен әйтәм, авыртмый мен почкалар. Кіріп яттым больницага. Карыйм палатада, то бер сүлә, то икенче сүлә, нәкъ шундый анализлар минеке шикелле. Бик япь-яшь, 32 яшьлек хәтерлим Фәрида исемле доцент хатыны, красавица иде. Ул да үлеп китте, шушы почка. Ул бик начар авырту икән менә шу почка. Ул аны кеше белмичә дә кала. Теге әкрен генә кибеп ята икән почкалар. Яра пенициллиндарны көненә 5-6 мәртәбә алдык инде без ул вакытта. Шундай. Минем башка бик каты ни килде. Уйлана башладым мин. Бер яктан миңа әни кайгысы белән мин әнине югалттым йөрим. Икенче яктан карарым әйтәм. Минем бит эшләр харап тоже. Хәзер. Неужели шулай булып бетәр икән инде, мин әйтәм минем. Я же звезда була. И вдруг менә шундый тагы опять сәламәтлек белән килеп чыкты. Ярар, чыгарга вакыт җитте. Равилә Тагировна әйтә, заведующий ул вакытта. Менә монда йөрәккә язылып калган ул ниләр буенча исемнәрдә, ниләрдә. Сеңлем бик сакланып яшәсәң, 5-6 ел яшәрсең инде, миңа. Тоже юл бия акырып җылап кайттым. 18 яшьлек кыз балага шулай дигәч. Кайттым. Мен кешеләйдем, гомер буена да. Әйтәсе килми, сыр бирәсе килми. Күп кешегә мин даже яни юклыкны да әйтмәдем. Мискин итеп карамасыннар дип. Хәзер диета соблюдать. Противопоказанный тяжелый физический труд. Санаторий-курорт лечения Байрам-Али, Южный берег Крыма. Анда воздухом лечит Байрам-Алидан 60-70 градус иссе. Әтигә кайтып җылы-җылы сөйләдем инде. Әти, конечно, мине өчен бик каты борчылады. Менә шулай иттереп миңа срок куеп чыгарды кем? Равия Тагировна. Мин бер кешегә әйтмим. 43 килограмма калдым мин. 43 бик әни. Шуннан мин барыбер сер бирмәдем. Татар халык хары бар университетның. Анда йөрдем мин атнага 2 мәртәбә. Ирни Сабир Рахимуллин җитәкчелегендәге. Вот, менән бик каты хөрмәт итәләр инде Ирни Сабирны. Ул
тізіліп бассақ, біз Алматаларға қатыл барып жеттік хорлар білен ол вақытта. Қос қанаты бию ансамбльда бар, бек көңілі яшадық біз ол яқта. Гіл жыр башысы болса, мен қарайдыр енді, тональнісі дұрыс башлау керек бет енді. Башлап та жырлаған жырлар болды енді менің ол хорда. Шоны айтасы келе, өзімше яшайым, оқиым, ішті орта, анализлар да биологлар шығып тұра енді. Ішпіша, ерек, әрне. Әке бір кімге де сездірмейсіз? Сездірмеймін. Қатты жігіт біле әйірейм әлі. Мен бек яратып ерген бір жігітіні. Хам яшілік бит ол, ауырсаң да, қиындықлар болса да, яшілік бар бір өзінікін еті. Өзінікін еті. Ғашық та боласың, мәхаббәт та бола, егітлер де, қызлар да, шылдырда сөйлешік әлі. Мен өзім бектігі ауыртсам да, ябық болсам да, өзім бек моторым, иқтибар болды, қаман шешілерім бек шикарны еді менің. Сіз қазірде бек моторлік еді деп сөйлешесіз. Яшілік бейтін. Яшілік бұтен ол башқа. Әйе, яратқан, ярты сөзден аңлайтырған жігітім бар ие. Университетте оқыған, да, тарих бөлігінде оқыды ол. Гитарда да ойнайдыр ие. Қыздар біле жиылышып бөлмеде. Ұныттың бұғай, мәк шешеклері, шеңген шешеклері, шонда гитараға шиіртіп, атыр етіп, жырлашып отырадыр екіншілерін. Аның біле біз бірге бола алмадық қызғанышқа қаршы. Нәрсе себеп болды? Себеп болды міне бұл әлігі де баяғы міне шошы ауыртулар. Ауыртулар әкіріңіне бар өзінікін ейтем, мен бір кімге айтмеймін. Ол нешік құмашау етті? Құмашау етті мен тігі жігітіні бәқітсіз етермін дейдім мен. Мен ауырту кіші өлермін, мен ұзақ яшамам. Бұл кіші бек ешкіне кейі ялғыз қалыр. Шулай айтып мен анамына нешіктір. Нешеп андай фикір болғандыр ол. Мен аңламайм. Бек өкінем бүгінгісі күнде де, міне шошы ішім үшін. Бұлай келіп шықты күтмәндігіне. Менің бөлмедеш қызым тұрмышқа шықты. Мені бұл шақыра өзінді білен свидетельница етіп, бұл вақытта бейді. Қазір де бардыр әлі ол шахитлер. Қыз яғынан, жігіт яғынан. Мен келдім жай күні каникул вақытында шахит болып. Қазан жігітіне шыға, аспирант жігітке. Қазір шол айттырып, мен таныштық, әтиәнелер білен той бетінде. Әбейін мені көріп қалған енді. Жігіттігі, аспирант жігіттің әнесі. Әлі мұнда тағы бір малай бар екен. Тігі бұл күйеуден де зоррақ. Еміне мені гіл қонаққа шақырып ери башлады бейті шол әбейін. Тігі менің иптәш қыз арқылы гіл шақыртта мені шейшерге. Әмеңа оңайсыз ұлы күші шақырғаш. Барам енді. Анар бәлкі мен жылылық ізлегенмендір, қояндыр бір тіге. Әли де болмағаш еме. Ол тіге әне бетінде бар бар. Әйе. Шо айтып, бұл қаман өзінің тағы бір малайы бар екейінді мұның. Қама шоны мақтый да мақтайынды бұл. Мақтай да мақтай. Қыдалый. Қыдалый да қыдалый. Гипнозын башыны әйлендірі бұл менің қадыр. Мен енді иллюзия нейте башладым аға. Әлі бет менің яратқан жігіт қазанда қала алмай, қоядыр кейте. Бұның малай офицер, келешек, бәлкі менің ауыртуларым да дауаланыр, шетелдерге алып барар. Міне шондай бұл нейінде дұрысы расчет болды. Міне. Хисаплап, есеплеп, әне де болмағаш, әти де уже ол вақытта, как говорится, екінші қатын біле тұра бетінде. Тігілей бұлай хисаплап мен қазір, мен абит хронический гломерулонефрит деген бек нашар диагноз қойып шығардым. Шол айттырып, мен бұларға енді соңғы келгенімде де жоқ енді керек түгіл мен бетінде бұланы ярат мен да жоқ деп те әйт алмайм. Керек түміне шонлы, анар біздің яша кетіп неткендер біздің жоқ деп әйтірге, ұлы кішіге үйретмегендер. Әйе. Енді мен бір соңғы келгенімде қазір нетіп те қойттым, жоқ. Дегенде мен ашқына қойтам, яратқан жігітім бар бейді. Толай тұрақта. Әбейің мені қатта ізлеп келді. Толай тұраққа. Мен уже бармағаш. Бірнеше мәртебе шақыртым деп бармағаш, ізлеп келді. Но мені әлігі де баяғы білмейм, тәқдир болды ма.
нәрсе болды. Мен аны хаман әлі де бәйе бер алғаным ең, өзімнің шошы нейме. Или мені шошы ауыртуларына столько басқан болған ендейме. Шоның қатылы. Әйе. Шулайтын мен теңе ризалық беріп қойдым. Тұрмышқа шығара. Өзімнен 10 яш ұлы. Егетігіз бола тұрып. Егет бола тұрып. Қызлар келді, шешлерге бигуди қойып яталар. Анда миллион бигуди шеш. Түнгі сағат 11-лер, 12-лер, опаларым келген, толай тұрақта ертеге язылышу дегенің білен. Түнгі сағат 12-де толай тұраққа шақилар. Менің жігіт келген, ештім. Мен шықтым, андақыт қышқырып жылайынды. Әйде кеттік, сен аны жаратмайсың бетте, сен нешейсің де. Юқ ма айтам, қазір бүтін тоғанлар келденде, нешегенде мен алай болдыра алайым. Кіші не айтыр? Кіші нәрсе айтыр. Кіші сөзі бар. Қазір болса мен. Қазір болса, қазіргі ақылым болса. Қазіргі ақылым болса. Міне жолай тұрып, мен тұрмышқа шығып қойдым. Хам тұра башлағаштан маңа звание керек екен. Қазанда званиялар бек не түгіл екен деп қоядыр кетірге керек дей башлады ол. Мен өтен кетесі келмей. Ауыртулар өзім білін. Тоже сыр бермеймін. Бала туды, ұлым Искендер. Әлі ол сәлемәтлігізбен балап қайтуы да өзім бір мұғжиза. Ол мұғжиза ғанамасаң, ол мен бүтен бала тапмам дегенім, ант еткенім. Чүнки менім бик ауыр алып қайттым менен, өлем дегенде. Уже 2 күн азапландым. Бала туының меңа, Аллах Тағала меңа сәлемәтлік жіберді. Шо бала білен ауырға ауызғаш менің бүтін почкамның анализлары идеалленді. Бұл мұғжиза болды. Десің, ескеткеш. Шылайтыр балаты да. Маңа тәқдім еткендер Башқұртстанға военком болып кетірге. Шылайтыр бұл кетіп барды. Мен мұнда қалдым. Бардым 98-ші мектепке. Не білен жіберділер ені мені. Юнәліш білен? Юнәліш. Келдім. Мен рус тілі оқытушысы болып оқығаным. Татар мектеплерінде рус тілі оқытушысы. РТО. Николай Васильевич деген директор. Бізде рус тілі оқытушылары бүтінісі жетерлік. Тілесәңде ені татар тілі барды. Менің бүтін не еуғия? Сайлау не? Ярар, татар тілі меңа яқын. Мен бек яратам татар әдәбиетін. Мен сағатлар бойынша шиғырларын яттан сөйлеп тұралам. Қазірде аларын тұлмай. Тоқай, Тақташ, Фатих Кәрим. Бек көп. Бұл нешенші еллар? 85, 86, 87 еллар болғандар. 60-шар бала білеміз. Актерлар ерді қалмады. Алескар Камал нелері қалмады. Біз түгі ақша деп ішлемедік. Ақша нее бізде гіл юғия. Уя. Уа, ғымымен юғия. Бізге айталар, әне ақша берелер анда шывалығыз. Шолай міне. 16-сы бірі сауғаныз получка ұрышы етіп еткенде. Біз бұшқа шіледік. Не? Соңынан бет. Рахмет. Бұл вақытта мен Тимур Шарипович біздің президентіміз. Кетті рахат бізге дұрысыңын айтыра керек. Татар тілі отнасына 5 сағат. Расписанийлерге кіртілген. Қанатланып оқытасыз? Әйе. Оқытабыз, ашық дәріслер береміз. Мектеп толы татар тілі оқытушылары келе башлады қазір мұнда. 2 сағат бейді. Орыслар да оқиды, татарлар да оқиды. Әлік 2 сағат отнасына. Нулевой, первый вақыттанда, бірнеше вақытында. Қазір 5 сағат. Мен уже ашық дәріслер бере-бере. Әлі келген еліні дағын. 3 ай оқытмадым ол вақытта. Зауыш бізде, Сарабрам деген. Резида мен не байынны все, ашық дәріс бересің. Бүтін республикаға яңа еш специалист, еш білгіш боларақ. Сарабрам, я боюсь. Вы что деймін? Міне менің сөзлерім ұнытма. Бір мәртебе қорықсаң, 1 раз в жизни будешь бояться, всю жизнь будешь бояться, дейді.
Ана мен аның сөздерін бір қашандан ұтпам, рахмет аңа. Шол айтып мен, ашық дәріс беріп, ғымын Вахитов районында менің авторитет әйбет бек зор еді. Сіз енді айырылып қалдығызмысың енді? Мен бүтін айырылып қалмам, ол кетті. Айырылып қалдығыз ма? Мен өзім гына малай біле қалдым. Официал рәсми рәвіште айырылмышы? Официал, бір елдан соң ол кетіп барды, қайтып, кетіп, міне шолай 4 айға, 3 айға бір қайтып кетіп ери башылады. Неше ел шылай ешадыңыз? 10 жыл. Шылай ешадыңыз? Малайыма 11 яшқа қатлы. Аннары? Аннары нәрсе болды. Соңғы қайтқанда уже меңа нешіктір ол ярату керек бейт әдем баласына. Мен енді аңладым, бұл менің кіші тұғыл бітіміне. Бүтінләй біз башқа. Менің айттым әнәрсің. Сен мені ғафу ет. Біз көп мейіл айырым тұрдық. Ейді. Өзің барып бір. Айырылыш атырған жерге. Ғариза. Ғариза. Сол айттырып, менен башқағынаны башқарып қойдылар. Мен аны алиментқа да бермедім. Малайым 11 яштай. Бәлкім енді ол ирот кіші 4 ай бойына ялғыз яшай аламы ол міне шет жерде? Бәлкім аның бәлкім? Бәлки ол яшагандыр да. Ол бек өзіншеліклі кіші болып шықты ол. Бәлки ол яшагандыр. Әне кіші өз баласын бек артық мақтап жіберіп, оннан иллюзия шуның қатлы бұлдықлы жігіт ясап. Идеал кіші. Идеал. Бала бит әрбірге яқын. Идеал. Әркім әне үшін өз баласы идеал. Ол емшағырақ кішімі, или бек қаты керісінше яманап отырасың келмей. Жоқ, яманап керек. Ямана ол Аллах тағаланы шолай яратқан. Мені міне шолай яратқан. Не дейсең де баланың әтесі? Не дейсең де малайым әтесі. Шоңа көре қой вақытта ұлы малайыма бірге екімізге тұрғанда айтадыр, міне нәрсе ішләйгенмін мен бейттер. Әне алай деп айтмайынды, менім де яшисім келе бейт деп айтадыр. Шоңа көре Аллах тағала бүгін сүкінде 2 ұлым бар. Сіздің білен эфирда «Эй, язмыш тапшыруы». Бүгін біздің қонағыбыз Татарстанның атқазанған артисті, біз яратқан Резида Қадырова. Резида ханым, сізні бек көплер қазір мүккебен кетіп тыңлап отыралардыр. Давам етейік әлі. Екінші ұлығыз, ол бетінде демек бетінде? Екінші ұлым менің Идрис. Анс енді 11 ел ялғыз яшадым, айырылыштық. Мен завуч болып ішлеймін мектепте. Тұқшылық 98-ші мектепте енді. Мен директорлықында тәқдим еттілер енді директорында. Өзіміздің мектепке де, бүтен мектеплерге де, гараналарға да шақырдылар енді. Yok мен айтам, мен бар алмайм. Мен малайым бар, аңды ішлерге бармайм. Мұнда дәрісім оқытам, оқытушылар біле ішлейм. Завуч болсам да үшке қатлы балама көбірек вақыт менім. Қайтам, садигімнен алам, бараз жеріме барам. Шолай. И бір күнні менға бір әнек шықыры. Завуч болшылым енді Резида мені байымны, менің малайымны мұна милиция бөлігін алып кеттілер. Не ішлерге енді қазір қара спискалеге бет енді ол вақытта тігіні бар ебет. Бір қара спискалексің, уже ол сенің біле келе. 16 яшқа қатлы яш өсмірлерінің нелері бар бет. Работа с трудными тігісімінсі. Сізні мұнда құрмет етелер, әйтегіз бұлышығыз әлі меңа деп жылы-жылы сұрағаш. Біздің ел арқылығына Вахитовский роводы, Вахитов ішкішілер бөлігі. Мен кіріп кеттім енді. Мен ғымымен менен ердім сұран кішіге. Аны мұны ойламыша мен гіл ердімге ташланадырым. Тәге бір нәрсе етмеше. Кірдім де енді вақта кафарыр біздің Вахитов районның ішкішілер бөлігінің жетекшісі. Қараным айтам, әйді бұл шиқалды мінем айтам, бұл үшіні, бұл жігітіні нетмек деп шоның енді сөйлешіп тұрам. Қа шондан біреу шықта мені бұл айтып арттан, бұл айтып нейді, арттан екі қолы бір. Бұрылып қарайым, артында мені бір амбал қатлы ират басып тұра. Қарайым құрсағы да бұлай шыққан мұның 2 зор елдызы бар. Қазір шаяра башлады енді бұл мені біле. Неше бересің мұнда деген бұла. Міне кірдім әнім айтам, сіз енға бек үстілен біле кірмейін, міне кереге. Әйден не деген бұла. Мен өзім болышам, ненде вопрос тігілей бұлай.
Һәм әйтәм, бу подполковник кеше бит инде, миңа әйтеп карыйк әле, малай турында дим инде. Шулай итеп, бүлмәсенә кереп киттем, миңа яртыгы хатын белән. Мен шулай дип, бу шушының тоже зам икән, Бахитовский районның эчке эшләр белгәнең. Анда замнар ишәү иде буга инде. Шулай итеп, сөйләшә, бу не әйтеп, ите хатын чыгып китте инде, без сөйләшеп калдык инде моның белән. Син әйтә, мине каян беләсең? Ник без ди гел сезнең мәктәптә бит инде ди. Нишисәң анда мен әйтәм, безнең мәктәп, син безнең мәктәптә эшлисең ди, завуч булып ди. Мен әйтәм. Ул вакытта да бик күп ел ниләр бомба куйгандар мәктәпкә дип шалтыраталар булар бит. Ялган шалтыраталар. Ялган шалтыраталар. Бөтен мәктәп чыгып бетә урамга, тула милиция. Бу да шулар белән кергән булгандар инде. Милиция булгач үзе. Мин дә күргәндер инде шунда. Вот шулай итеп без белән сөйләшеп киттек тә, бу миннән сораша инде. Синең нимесең, ирең бармы? Ничек? Бармы әйтәм, ирем бар, балам бар дигән булам инде. Сыр битмим инде. Мин әле чыгып киттем өйдән. Инде 6 ел. Йорт төзим ди, Борисовкада ди мен әйтәм. Ничек инде мен әйтәм, сез әйтәм. Шундый амбал хәтле вроде трәк инде, хатыңызга трәк булырлык кеше. Ничек алай булып чыгасың инде? Шундый ирләрдән дә мен әйтәм, хатыннар инде кырыйга йөриләр микән ни дим инде, моның сүзенә карап бит. Мин гомумән кеше сүзенә ышана торам. Турадан шундый кеше булдым. Туры бәреп әйтәдем, һәм ышанадыр инде. Шулай айырылышып киттек инде без менән. Бу белешкән, ниткән, тотындык, һәм миңа звонит итә. Мәктәптән эшкә кайта башласам, уже милиция машинасы тора минем каршыда. Менә шулай итеп башланды. Менә шулай итеп бергә булып куйдык күпмедер вакыттан соң, шактый вакыттан соң инде. Аннар олы улым әйтте. Олы улым әйтмәгән булса, бәлки мин нитмәгән дә булыр иде. Ризалашмасыгыз. Менә шуны җаратты да, әни бу абый безнең белән торсын әле диде. Менә мен әйтәм, синең кай вакытта хәзер дә әйтеп куям әле. Мен әйтәм, бу хаман синең аркада дип. Төрле вакытлар бит инде. Икенче малаемны таптым инде 37-38 яшымда. Идрис бүгенге көндә КФУда 3нче курста укый. КВНнарга йөри, ул бик каты актив малай. Минем концерт. Сезгә ошагандыр. Минем концертларда да җырларга барамын, кичкенә вакытларда да бәрәңге җырларын җырлыйдыр инде, утыралы яннар маларны җырлап шулай халыкны нитәдер инде. Менә бу икенче юлы тормышка бару, ул беренчесе белән чагыштырганда, ул инде аңлы рәвештә менә теге яратып теләп тормыш курдыгызмы, яисә кирәк, ялгыз яшәп булмый дипме? Мин ялгыз яшәргә дә каршы түгел идем. Дөресен әйтергә кирәк. Мин уже иеленгән идем. Мин тормышны алып барадыр үземдә. Ул беренче гаиләдә дә ялгыз яшәгәнсез. Мин гел ялгыз яшәм, нишәп шулай туры килде ул. Яна шул яшмә хәтле. Чөнки мин мәктәптә акчаны аладыр директор белән бер, аннан күбрәк таладыр. 36 сәгать укыттым мин. Суббота, пятница көн, шимбә ел көннәрендә без уже Валерий Михайлович дигән бездә музыка укытучысы беләбез. Ул синтезаторда уйный. Мин 15-20-25 җырлап уже концертлар белән дә йөргәли башладым хәтта. Сөйләшенеп договор буенча. Мин уже концертлар белән акча эшләп кайтадыр идем. Көнләшүчләр дә булды ул вакытларда да. Миңа алай теге мохтаҗлык юк. Мохтаҗлыгым юк. Димәк яраткансыз, гашык булгансыз. Мин әлхәмдүлилләh Аллаһ Тәгалә мең рәхмәт. Мин гомер буенча бай булдым, Аллаһка шөкер. Алла мине акчага ягыннан бердән итмәде. Кемсетмәде. Эшләдем мин, чөнки мин тырыш идем. Бик каты тырыш булдым мин. Димәк, гашык булдыгызмы? Мен әйтсәм дә, менә һаман эшләдем, тырыштым. Бу концерт дөньясына чыккач та минем бит ярдәмчеләрем булмады Замира. Әлбәттә шулай. Бер ярдәмчесез мин. Сез минем соравымны һаман ишетмисез. Гашык булып чыктыгызмы? Ошаттым инде, менә шуның хәтле нитеп ошаттым. Табигать бит инде ул барыбер үзенекен әйтә. Трәк кирәк, ничектер кем. Ул бик матур сөйләдер. Карчыгым. Бик матур төскә үткә бик чибәр кеше ул. Аны сез инде һәр ничә ел бергә яшисез? 24ләр бардыр, 23-24 менә шулай. Субханалла. Күптән сез бергә шулай яшисез. Күптән инде. Резда ханым, сезнең белән шулкадәр күңелле әңгәмәбез
бик рәхәтләнеп Мен де сөйләйм. эшләрне бушатып утырам әле. Сезгә дә җиңел булып каламы? Жеңіл болып кетті. Чөнки интервьюларда кай вакытта кирәк мәнендә язалар. Бер төрле сөйлесең, икенче төрле әйтәләр. Әйтмәгәнендә язалар. Ә монда үзегез Әмәндә минем нәрсәне сөйлисез? үзем ничек булган, шулай сөйләп бирдем. Инде менә тыныч кына тормышыгыз да җайланган, балалар да үсә. Сез башка бик күп җырчылардан аермалы буларак профессиональ сәхнәгә сыңлап килдегез. Әлбәттә, гомер буе 5 яшьтән җырласагыз да, ләкин тамашачы сезне Шулай. Шәмдәлемдә соңгы шәмем сүнде дигән җыр белән Долкын радиосыннан. Дулкын радиосы аша Әйе. ишетеп кабул итте. Менә шушы сәхнәгә килүчере ул нәрсә тәргиш булды? Педагог тормышыннан сез кинәт кенә артист Әйе, тормышына. шулай булды. Чөнки ул вакытта мин татар теле укытучысы, завуч булып эшләгән вакытта мәктәп эчендә бик каты чаралар оештырадыр бит. И бер вакытны төрле язучылар киләдер, композиторлар, гел балаларны менә шулай, үзең беләсең, Замира, Әйе, шулай бит беләм, инде. мәктәп Мәктәптә тормышы. дәрес кенә укыту түгел бит. Юк, юк, аның бит әле тагын. Әйе, аның бит икенче тормышы бар бит әле. Әйе, әлбәттә. Безгә килде Туфан Абдулович, Туфан Минуллин. Килгән иде, без шушы чарадан соң чәй эчәргә утырдык. Үз пироглар, диләр, Туфан абый да шунда инде барыбыз да шунда сөйләшеп утырабыз, әйтеп, и җыр артыннан җыр китте хәзер. Баянда бар бит инде. Әйе. Әйе. Күңел җырлый. Күңел җырлый, берсе бетә, икенче җыр искә килеп төшә, менә шулай итеп бер арты җырлыйбыз. И миңа Туфан абый әйтте, Резида, син әйдәле җырларыңны Дулкын радиосында яздыр, ди. Мин ди Резида Минуллинага әйтермен, диде. Редактор булгандыр инде Резида. Әйе. И мин куанып киттем. Минем бер мәртәбә Илһам абый янына барганым бар иде. Илһам абый янына. Ул миңа теге пианинода уйнап, су уйлапны җырлаган идем мин аңа. Ул миңа бик русча әйтеп әйткәндә добро биргән иде. Син кыяфәтеңдә сәхнәгә бик килә икән дип. Аннары тагы чакырды, кабат калды укытучысы бит. Ни? Һәм Дулкын радиосына килдегез. Дулкын радиосына килдем. Менә шушы кассетадан ниндидер бер тиз генә җырлаган, үзешчән нинең тыңлаган шушы Шәмдәлемдә соңгы шәм сүнде дигән җыр йөрәккә үтеп кирде минем. Анда шул вакытта Резида Шәрәфиева җырлаган җырда бар иде, син миннән ерак киткән чакта дип. Әйе. Ул да шул җыр белән чыкты. Әйе. Югалттым мин сине, югалттым дип. Шушы җырны Шәмдәлне яздырдым и килдем Дулкынга бирдем. Карый малай китте, халык бер сырыйлар да сырыйлар, сырыйлар да сырыйлар бу җырны. Аннары Сияткәр студиясе миңа нитеп тәкъдим ясап, әйдә җырларың альбом итеп чыгарабыз дип. Әйе. Менә шулай итеп альбом чыкты минем, иң беренче альбомым. Аннары соң инде шулай концертларга чакыра башладылар. Үзем дә концертлар оештыра башладым, Тәслимә килгәндәген. Әйдә нишләп ятасың, Кадирова? Концертка киттек дип, аның җырлары миндә бик күп. Язмыш бураннары, әниләр теләге, өзгәләнмә үзәгем, халык ярата торган җырлары шактый Тәслимәнең. Аннары соң менә шу сары розалар, әнием шәле, кеше җылый тыңлый торган җырлар, хатын-кыз язмышы күбрәк. Әйе. Менә шушы җырларны җырлаганда барыбер да ниндидер үз язмышыңны күз алдына китерү булгандыр. Ансыз бит җырга җиткереп Әлбәттә, булмый. күңелем кабул итмәсә җырны, мин гомумән җырлый алмыйм. Күңел минем сүзләрен кабул итәргә тиеш. Безнең менә сәхнәдә һәм гомумән артистлар арасында да шундый сүз бар, бәлкем инде гаеп итмәсеннәр, ул дөрес сүзгә җавап юк дип әйтәләр, әйме? Ничектер кемнәрдер дипломлы җырчылар дип әйтергә бит. Үзешчәннәргә бары өстенрәк карыйлар, көнләшеп карыйлар. Популяррак булса бигрәк тә яратмыйлар. Менә шушындый әйбер белән сезгә кисешергә туры килдеме? Әлбәттә, өйләргә хәтта шалтыратучылар булды миңа да. Әшәке сүзләр белән шалтыратучылар булды. Җырламаска кушыпмы ни? Әйе, син бит ни дип үзешчән, шулай дип мыскыл итәргә теләп, имеш син профессионал җырчы түгел дип. Әйе. Шулай дип тә нитүшләр. Гел без бик халык белгән җырчылар да бар, исемнәрен әйтмим. Әйе. Көнләшеп. Ничек сез аларны менә Мин игътибар итмәм, бер мин генә түгел, бик күпләр бит халык яраткан җырчылар, укымаган җырлар. Ну и что мин укымаган, менә русча әйтим инде. Укымасам соң, миңа Аллаһ Тәгалә биргән бит. Җырларга кушкан, укып кына нәрсә караларсың шул хәтле. Менә ничек күңелем куша,
Мин шулай жырлыйм. Минем кешегә дә шатмыйм, кешенекен кабатламыйм да. Менә ничек мин жырны жырларга бирәсем килә, шулай жырлыйм. Шәмдәлен дә шулай жырлыйм. Мәхәббәт җимешләрен үзенчә бер төрле халык ярата. Балаларга мәхәббәт. Аны Фирдина табый үзенчә бер төрле әйткән, мин аны үземчә калып белән әйттем. Кара Резидә булай ишчылы чыккан бит ул диде. Йөрәгем кадерләре, исәни мин йөрәгезсез, йөрәгем кадерләре дип язылган. Әйдәм әйтәм Фирдина табый, йөрәгем бәгырьләре дип языйк әле. Йөрәгем бәгырьләре дип. Мин аны җырны үземчә гаеплиләрме, нитәләрме үземчә менә. Аллаһ миңа нишәтеп аны җырларга нитә инде тәрә, шулай җырлыйм мин. Тапшыруыбызның башында Шәмдәлеңнең утын язмыш реп сөндерсә дип башлаган идек. Юкка гына андый сүзләр белән башламадым, әлбәттә. Шушы сезнең Шәмдәлемдә соңгы шәмем сүнде дигән җыр сүзләре белән башлыйсым килде. Әлеге җырны бәлкем килеп күрсәтерсез. Башлап карыйм, килеп чыкмаса, ни Төркиядән кайттым, тамакка салкын дигән Зәмирә. Аңларбыз сезне. Мин авыртам бит әле. Шәмдәлемдә соңгы шәмем сүнде. Барыбер сезне үзенчә ярата. Чөнки әйтәләр бит әле, иң гадел хөкемдар ул тамашачы. Аны алдап та булмый, аңа акча түләп тә булмый. Мине ярата әле дип тамашачы үзе сайлый. Әгәр дә сезне тамашачы сайлаган икән, бүген көндә Резидә Кадырова дигән Татарстанның атказанган артисты бар икән, җырчы бар икән. Димәк, бу бары тик сезнең табигатьтән бирелгән сәләтегез һәм тамашачының хуплавы нәтиҗәсе. Бик зур рәхмәт. Миңа тамашачының бәясе иң зур бәя. Шулай Илһам абыйның да әйткәне бар, Резидә, синең тавышың сөйләшкәндә үк җырлап тора дип. Шунда шулай бит. Шулай диде. Поездда бергә бардык Мәскәүгә. Синең Резидә тавышың сөйләшкәндә үк җырлап тора дип. Шунда менә без инде сезнең белән бер сәгать тирәсе сөйләшәбез. Шунда тавышыгыз әкрен генә, салмак кына, матур гына, бик күп нәрсәләр турында сөйләштек. Менә шуннан да язмыш барбыр тәкъдирдән языладыр. Шул вакытта әгәр әниегез исән булса, бәлкем язмыш гомумән икенче төрле китәр иде. Бөтенләй башка буладыр. Бөтенләй башка буладыр иде. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә шулай язган. Инде хөрмәтле кунагыбыз, хөрмәтле Резидә ханым, язмышыгыз алдыгы көннәрдә бәхетле булсын. Әйбәт булсын, хәерле гомерләр бирсен барчабызга да. Безнең изге китабыбыз Коръән Кәримдә язылган тәкъдир бар, үткәннәргә бүкенмәгез дигән. Шулай менә миңа
Венера язмы шулай укышкан. Үкенештә калмады, укытучы да булдым. 60 кеше булган укытучылар коллективында җитәкләдем. Җырладым да, үкенешкә калмады. Тамашачыларыгыз да бар. Тамашачыларым да бик яратам, бар. Әлхәмдүлиллах, бик зур рәхмәт. Инде хәзер җал итсәк тә ярый. Яшь җырчылар да бик күп. Әле шул мәгъзәле ял үз итәргә, вакыты. чөнки йөрәктә, тәндә йөрәк тибеп торганда, күңелдә җыр булганда, җырлаулар насыйп булсын. Без сезгә хәерле, бәрәкәтле гомерләр телибез. Амин. Барчабызга да Зәмира кылдым. Бик зур рәхмәт сиңа да Рәхмәт. чакыруың өчен. Рәхмәт, тамашачыларыбызга рәхмәт. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Тагын бер атнадан без сезнең белән очрашырбыз. Исәнлектә очрашулар насыйп булсын.